Көзілер көңел күзгісі. Көзілер фикір езағына сөз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Сені күтмеген жерден кетесің екен, әйленіп келмеске керек. Дейлер, білгішлер, дұрыстырмы, юқтырма, білмейм, ләкин сіз янашыда екенге, береде екенге ышанып, тапшыруызны башлайбыз. Туған тіл экраны янашыдасыз. Көзге көз қарашып тапшыруының шираттағы шығарылышын тәқдим ете һәм алып бара Зифа Нагаева. Һәр вақыттағыша сәлам юллайым сезгә, хәйрле сәгатьтә дип эндәшәм һәм хөрмәтле кунагыма. Һаумыгыз. Исән Гөлсинә. Кояш кергән кебек булды бүгенге студиябызга, бүгенге эш барышына дип әйтәсе килә. Таныштырган вакытта булай дип эндәшәм, тормышны яратып, якыннарына, кадерле кешеләренә üzülüp тұрған жан буларак, сәнгатьтә, иҗатта янып торган, үзенең генә моңы белән, үзенчәлекле җырлары белән халык күңелендә урын алган Гөлсинә Мөхәммәдиеваның иҗатына аз да түгел, күп тә түгел, 25. Үзенә карасаң ничә яшь дип сорамагыз да, мин инде бүген хәтта 18 яшьлек кызлар кебексең әле дип аны каршы алдым. Димәк, әйдәгез киттек. Ничек кәефләр Гөлсинә? Аллага шөкер, бик шәп кәефтә һеҙҙең тапшыруга килдем. Инде синең хакта белешмәләрне аласы жаннар күбесе белә торгандыр. Ләкин аз гына үткәннәргә кайтмыйча булдыра алмыйм. Чөнки бер яклап карасаң, якты, матур гына гомер кисәге үтелгән һәм аның арасында сагышлы гына һәм бәхетле дә минутлар уздырылган балачак калган. Балачакны уйлаганда, әлбәттә әйтми булмый, бу аз сызыклыйм хәтта дип әйтәсе килә, 5 кенә яшеңдә әнисез калып, 13 кенә яшеңдә әтисез калган баласың. Син үзең бу елларны ничек хәтердә калдыргансың? Әсәйемдән 5 яшь кенә вакытта торып калган да, кайһыдыр мәлдәрен әлбәттә мин иҫләйем. Әсәйемдән йөден, уның артынан калмайынса, ни өчендер мин уңа мама дип әйтә идем. Артынан эшкә китһә, магазинга китһә, күршеләргә сыҡһа, мин аның артынан калмайынса, ҡойроҡ кеүек йүгереп, мама дип йүгерә торган идем. Уның менән һәр вакытта теге бала һиҙҙе микән, минең ғүмеремдә әсәйем әҙ генә булырын, менә һәр вакытта уның менән бергә булырға тырыша инем. Исемдә бик тә тәрбиәле, акыллы, шундай уңган әсәйем ине. Әлеге көндә, инде бүгенге көндә минең апайымдар да, тугандарым да бөтәһе лә һин әсәйеңә оҡшағаның диләр. 13 яшемдә генә инде атайһыҙ ҡалыуыма мин ул ваҡытта инде барыһын да иҫләйем. 8 йыл әсәйемдән һуң атайым өйләнмәне, бына ҡыҙым өсөн йәшәйем. Әгәр ҙә уны аяҡҡа баҫтырһам, минән дә бәхетле кеше булмаҫ дип әйтә торған. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ул да бик иртә китеп барды был донъялардан. Шунан һуң инде мине тәрбиәгә апайым алды, бер туған апайым, еҙнәм менән Күмертау районына күсергә тура килде. Шулай итеп, 9-нчы синыфта мин Күмертау районы Яҡуп ауылында йәшәнем, апайымда тәрбиәләндем. Унда 9 йыллыҡ ҡына мәктәп ине. Шуңа 10-нчы синыфҡа инде мине Стәрлетамаҡ интернат мәктәбенә уҡырға барырға тура килде. Унда уҡыуыма мин бик шатмын, бәхетлемен, сөнки был интернат мәктәп, 2-нче һанлы интернат мәктәп, Ленин исемендәге, миңә бик зур үсеш бирҙе. Унда инде мин уҡыу буйынса ла, үҙемдең ижад буйынса ла шул ваҡытта аңланым, мин йырсы булырға тейешмен икәнемде. Шунда уҡ мине етәксем Илһам эстрада төркөмөнөң етәксеһе Миневәли улы Хөснетдинов күреп ҡалды. Һәм дә үҙенең ансамбленә саҡырҙы йырсы итеп. Ул миңә инде артабанда ижад юлыма эҙ һалыусы кеше. Һәм шул ваҡытта нинди син
теремек бала булгансың. Нинди син шул бөтен яктан да рус телендә әйтсәк инде боҗра кебек активист булгансың. Шул якларына кадәрле әйтеп үтәсе киләсең бит 4 яшьтән үк җырлый башлагансың. Һәм шул вакытта үзеңне белә башлаганнан бирле җырлый башлап, Таштүбәнең авылының урамнарына кайтыйк әле. Узып китеп барганда, шундый син аерылып торган кичкенә кыз булганчыңдыр инде, ягымлы, ерактан ук шундый дәртле күренеп торгандыр синең аеруча сәләтең дә, әбиләр сиңа хәтта кәнфитләр өләшеп биреп кала торган булганнар. Шулай бит? Бүгенге көндә авылың белән сине ни бәйли, кем бар анда? Авылымда безнең иске ата-әсәемнең өе тора. Ул инде башка кешеләрнең өе белән өйдә хатырга мәҗбүр булдык, чөнки беребез дә балалар арасында кайтманык. Без гаиләле 6 бала дип әйтергә кирәк, мин иң кесеһе. Авылга ел һайын яйын генә бына кайтып, шул зияратка кайтып, ата-әсәйләрнең каберенә кайтып, тәрбияләп, урам буйлап үтеп, күршеләрне күреп, һөйләшеп, шулай итеп кына үтәргә туры килә. Инде бәләки чактан җырлаган күңел кайсыдыр вакытта күренә башлый. Һәм кешеләр таный, аерып тыңлый башлыйлар, аерып карый башлыйлар. Бу балада ниндидер өмет бар дип. Менә бу Стәрлетамакның интернат лицейна килеп өлгәшкәнче үк мәктәптә син укыганда, апайыңнарда булганда да күренеп, сыйныфта ниндидер катнашканда, концертларда аерылып тора торган идеңме? Нинди чаралар синең иң беренче хәтереңдә калганнар? Иң беренче теге бәйге булып хәтердә, конкурс булып калганнары нинди чаралар? Һәм артабан инде нинди конкурсларны әйтеп үтә алыр идек инде Илһам ансамблендә чыгышлар ясаган вакытларда, чөнки син ул вакытта ансамбльдә генә түгел, ялгыз чыгышларда, сольный дибез бит инде. Инде күрсәтеп килгән булгансың. Әйдән. Бuna мәктәптә, Ташлы урта мәктәбендә укыганда, безнең етәкчебез, класс етәкчебез Дамир Радикович, бик сәнгатьтә яраткан кеше. Ул бүгенге көндә Шәй районының администрациясының башлыгы. Ул безне шул вакыттан сәнгатькә әйдәп, төрле конкурслар оештыра торган ине, кисәләр мәктәптә, штук декагда, шуннан һуң теге егетләр байрамына, кызлар байрамына үткәрелгән шундый байрамдар үткәрелә торган ине. Шуларда инде без катнашып, мин катнашып, исемдә калган күрше авылларга йөрөйнек. Менә күрше авылның мәктәбе Дәүләкән районы Мәкәш авылына барып, шуннан һуң тагын Кармыш авылынамы, кайдадыр шундый авылларга бына автобуска төяләбез дә, шул мәктәптең укучылары менән без штук декагда уйнарга барабыз. Гомумән нинди билгеләргә укыды икән, башка фәннәрдән гына дисәк, мәктәптә? Дөресен генә әйткәндә, артык теге гел 5 кенә, 4 кенә билдәһенә укыманым, уныһын дөресен әйтергә кирәк. Бик тә яраткан дәресем башкорт теле һәм әдәбияты булды, музыка, труд, физкультура, әлбәттә физкультуранан булганда инде район Стәрле укыганда кала олимпиадаларында катнашырга туры килде. Бuna иң яратмаган дәресләрем нисек дип уйлайһыгыз, нинди дип уйлайһыгыз? Әйтеп алмыйм, хәтта әдәбиятны яраткачтан математика булып чыга микән инде. Шулай инде, математика, физика, география, уларда бuna химия минең өчен бик авыр бирелде. Шулай да бүгенге көндә, Аллага шөкер, акса һанай беләм. Артыгын дөресен әйткәндә онытыла бара һәм дә бик улай ук уңышлы укыманым мәктәптә. Артабан матур итеп конкурсларда катнашып, димәк, Хисретдинов Миневалиевичнең тәкъдиме белән генә түгел, халык сөюендә берникадәр сизеп, тоемлап, Уфага юл алагыз сине һәм Уфа сәнгать училищесына укырга керә. Һәм анда булган хатирәләр. Мин сәнгать училищеһендә Зәйтүнә Әхмәтовна Сарварова классында укыным. Укытусым менән бик уңдым. Ул миңа әсәй урыннан бүгенге көнгә тиклем минең хәлләремдә белешеп, аралашып торабыз. Мине шул сәнгать йыр сердәренә төшенергә
ярдәм итте. Ундагы матур итеп яшәгән, мәш килеп укыган вакыттар, нык истә калган, бик күңелле яшәй инек. Ул вакытта инде һәрберсе бөтәһе менә юлыңда сораган, бигрәк тә дөйем ятакта яшәнек бит инде. Дөйем ятакта ул бер гаилә кебек менә бөтә 100 кеше, бөтәбез дә бер-бер белән дус. Һәм шул сәнгать училищесында чакта син Уфага якынрак булып кына түгел, җырларың белән күренеп, сәхнәләрдә чыгышлар башланды бит инде. 4-нче курста укыганда яшьлек шоу фестиваленә сыгыш яһарга булдым инде. Һәм Динар Ганиевтың «Өтмәгез һары сәскәләр» йыры менән мин фестивальдә катнаштым. Һәм шу фестивальдән башланды инде минең зур сәхнәгә Өфе сәхнәһенә аяк басуым. Мин мине эзләгән идем, ерак-ерактан, табамы тимәгән идем, туган ягымдан. Сәскәләр күп, аллы гөлле, һин береһен һайла, бик онытма шул вакытта минең хакта уйла. Һин бит минең мөхәббәтем, өмөтем һин минең, бердән-берең бәхет гөлем булырмын һинең. Син әлеге дә баягы мәктәптә белмим әле әйтсәң дә билгеләрем әллә ни алар бик төпле булгандыр белемең барыбер. Чөнки син безнең сәнгать академиясында да белем алган кеше, Заир Исмагилов исемендәге, һәм бу синең тагын да дәрәҗәңне дә арттырып, халыкка якынаюның бер баскычы. Шулай бит, сәнгать академиясе нинди эзләр калдырды, кыска гына әйтеп ни әйтәләбез? Сәнгать академиясында укыганда мин 2-нче курстан ук эшкә төштем. Анда инде Кала мәдәният һарайына мине сакырып эшкә алдылар. Шул ук вакытта сәхнәләрдә районга кайтып, төрле калалар буйлап, мин ул вакытта уже үземнең шәхси концертларым менән райондар буйлап сыгыш яһадым. Һәм калада булган парктарда үземнең шәхси концертларым менән сыгыш яһап, үземә яңа иҗатташ дустар табып, артыбында шул вакытта иҗат менән кайнап яшәй башладым инде. Менә без үттек синең белән берникадәр генә өлешен кыскача әйтеп алдык. Синең белем, иҗатка алып килгән юл, сәнгати күңелнең балкышлы елларына килгән юл белән таныштык. Гөлсинә, хәзер аз гына үткәннәргә кайтыйк әле. Мәхәббәт төшенчәсе. Нәрсә ул Гөлсинә өчен мәхәббәт? Ни дип әйтер идең? Мәхәббәт ул минең өчен бер асылып бетмәгән, бик тәрән төшенчә, тойгылар. Бүген мин гашык булырга мөмкинмен. Иртәгә әйләнеп китеп, юк, мин гашык булмаганмын икән дигән. Шундай мин шигырьдә бер вакытта, сәнгать училищесында укыган вакытта шигырьләр яза идем. Шундай шигырем дә бар. Бүген мин гашык булганмын. Иртәгәһен әйләнеп карап, бу егет минеке түгел икән, шундыйрак темада инде. Мин бик синең сүзеңне бүлеп әйтәм, бу синең гашык булганлыгың, бу мавыгы гына дип атала. Әйе. Шулай. Мавыгы гына. Бuna күңелгә үтеп инеп, тормыш юлында һинең менән бергә барырлык кешене табуы бу дөньяла бигрәк тә авыр икәненә Авыр икән дигән җиренә 3 нокта белән бергә бер нокта куябыз да хәзер яшьлектәге тәүге хисләргә кайтабыз. Менә мәхәббәт дигән сорауны ни өчен мин дөемләп, зур сораулар алдында бирдем мин сиңа. Синең үзеңнең уйларыңны әзрәк кенә чиметеп карап аңлыйсы килде мәхәббәткә булган карашыңны. Беренче хисләрдә калган, синең һаман күңелеңдә яшәгән мәхәббәт бармы, ерак уку елларында, студент елларында бармы шундый образ, бармы шундый кеше? Аның мөмкин исемен дә әйтмәскә тапшырды, ләкин әлбиттә беренче мәхәббәтһез бер кешелә яшәмәйдер бу дөньяла. Иң беренче теге балалык, беренче мәхәббәт хисләре ул истә калган, ул мәктәптә укыган вакыттар бит инде. Һәм нык шундый үземнең күңелем менән яратып яшәгән кеше менән бергә була алмавым, уның менән без 10 елдан артык бер-беребезне яратып 10 ел яшәгәнбез дип әйтәм килә. Бу кешене берһелә белмәй.
Бұл кішіні менің яқын достарым да білмей. Бу ниченче еллар икәнен белә алабызмы? Ул гына 2000 елдар. Демәк, икәү генә беләсез. Шул Икәү кадәрле генә зур беләбез. сер саклана синең йөрәгеңдә. Бұна һеҙгә генә бүгін асылып торам. Һеҙҙең ниндейҙер сихри көсөгөҙ бар. Был минең менән уның араһында гына булган бик зур сер була ине. 10 ел бит 10 көн түгел, 10 айда түгел. Тибрәлеп китте йөрәк, ничектер уйланып, синең чынлап та тирәндә яшәгән кайбер җире авырттырадыр уйлаганда, кайбер җире яктыртадыр кояш кебек шул тирәнлектә. Шулай бит барыбер да сорыйсы килә, ул яракмы, якынмы ул кеше? Әле ул кайда, сине күреп яшиме, синең иҗадыңа сөенәме, синең белән аралашамы, ул ничектер ярактан гына күзәтәме? Бәлки ул бөтенләй без күрә алмаслык ерак илләрдә. Юк, бында Башкортстанда яшәй әлбиттә, һәм бер-беребезне байрамдар менән котлайбыз. Минең иҗадыма социаль селтәрләр аша бәлки күрәдер дә, хәлдәремдә шылтыратышып, елына бер тапкыр шылтыратышып, хәл белешеп. Ул көнүләр юкмы икегезнең дә яклап? Ник алай иттек дип? Юк. Әйдә кабат, бәлки бергә булып карыйк дигән ул яктан җилләр исмиме? Юк. Һәм теләк тә юкмы сине? Теләк тә юк, сөнки был мөнәсәбәткә, икебезнең мөхәббәткә без озак елдар бергә булуга карамастан бер мәлдә килеп инде нокта куелды. Ул менә бу авырттыра торган сорау бирмәй мөмкин түгел инде. Күзләребезгә карашып утырабыз синең белән икәү, мөлаим матур күзләргә күз тимәсен. Гаиләле түгел идеме? Бәлки шул борчыгандыр сезне. Ялгыз булмавы, бәлки гаилә корып китәргә, шушы мөхәббәтне саклап калырга ничектер бирмәгән юл. Юк. Ялгыз. Икегездән генә торгач, бу мавыгы гына булгандыр дип уйламыйм ул ел буена, ләкин икегездән генә тора булган саклап калырга. Димәк, ул сүнеп үзенең вакытын янып сүндергән. Сүндергән дә вакыт бер заманны яңадан ялкынланып гашык булып тормышка чыктыңмы син Гөлсинә? Марат инде без белгән Садриев яраткан скрипка моңнары белән җаннарыбызны айкый-шайкый торган егетебез, ул безнең бик хөрмәт итәбез без аны. Бернигә карамый, калган ягы безнеке түгел. Халык ягы без яраткан. Шулай бит, менә ике бәби, ике бала, ул кыз үстерәсең анардан. Син яратып, Марат та син яратып, гашык булып кавыштыгызмы? Әлбиттә. Бер-беребезне сәнгатьтә белеп йөрһәк тә, һуң гына бер-беребез менән танышып, юлыбызны бәйләргә мөмкинселек тура килде. Гашык булу әлбиттә бер ялкын, бер мәле була бит инде. Шул вакытта Марат та миңа гашык булып, мин дә уга гашык булып, башыбыз бәйләнеп, һәм артабанда бергә булу нияте менән тормышыбызны бәйләнек инде. Һәм иҗатта ла бер-беребез менән ул миңа бүгенге көндә дә бик ярдәм итеп килә. Бик яхшы атай, безнең балаларыбызга тәрбия бирергә ярдәм итә. Һәм дә әйләнеп кайтканда, уның менән тормыш юлымды бәйләргә әзерменме дигән мәлгә килгәндә, үз вакыты иткәндер инде. Шул вакытта мин әзер инем, мин кияүгә сыгарга әзермен дигән. Тормышка чыктыгыз барыбер яратышып, шулай бит, матур иттереп аралашып, күпме аралашып йөрдегез? 1 ел. 1 ел. 1 ел дәвамында бер-берегезне сынарга ару гына вакыт, матур вакыт. Шулай бит. Ник изилеп китәсез дә яңадан бергә булып карыйсыз да? Мин инде халык алдында әйтә алмыйм, ник аерылдыгыз фәлән, аны гаилә үзе генә белгәннәре бар. Бұл хәлде мин барлык социаль селтәрләрдә барлык кешеләргә һөйләп йөрмәнем. Чөнки шулай булуга карамастан 4 ел вакыт үткән безнең бергә түгеллеккә. Ошо арада без кире бергә кавышып та каранык. Миңа ул арада нык күңелемдәге булган кыенлыктарда мин үзем генә беләм. Һәм минең үземнең хәтерләйем ямлы яйды
сихри кисе Таңға тиклем хайрар ине Хандуғастар біздің өсі Таңға тиклем хайрар ине Хандуғастар біздің өсі Aralarda sikhe durma Kıskırganda işitmesen İnsak min sok kuşlar düzlü Bulgan bada şu Nişletehin Nişletehin Күңелнең йомшаклыгында менә бу синең мисалда иштә булганны чыгарып әйтә торган сүз табылмаганда күзләргә яшь килә. Минем үземнең катгый бер канун бар, үземнең син әйткән девиз кебек. Менә шул чыга торган яшьне син тапшырудамы, син өйдә ялгызмы, халык арасындамы, җырлагандамы, аны чыгармасаң, ул беләсең нишли? Ул төйер булып кала да, ул ирми. Чыксын яшь һәм үзең теләгәнчә күңелеңне бушатка син, мин сиңа тында алмый вакыт бирәм. Бұл адымға инде оның ниеті бойынша келдік бұл адымға. Мен оға айтып келдім, не үшін? Әйда бұл юлға бұл хәлгә юл қоймайық, барып етмейік, әйда ойлап қара дейіп. Әмма ләкин бір мәл болып алды, бұнауының түплі оның қарары. Шуңа Үдімсә хатын қыз боларақ, меңә бигерәк тә бәләкәй балалар, иң беренчедән олар ялыйны. Һәм яратуда, югалтуда бик тә кыен ине. Шулай да мин үдемде кулга алып, шул ук вакытта үдемә көз туплап психологка укырга барырга туры килде. Бuna ошо вакыттар, ошол теге пандемия вакытына туры килде ул. Өйдө отурган, бикленип отурган вакыттарга туры килде. Интернет селтәреннән, интернет онлайн дәресләр алып, шуннан һуң Мәскәүгә барып укып, Казанга барып укып, шул вакытта үдемә көс алып, үдемнең үстән эшләргә туры килде һәм дә шул вакытта мин үземдә инде батып барган yerдән көсләп сыгарга үземә көс таптым. Бүгенге көндә инде без икәүләшеп дуспыз, балаларыбызны гына тәрбияләйбез һәм иҗатта бергәбез. Ул миңа һәр вакытта ярдәм итә, үзенең музыка буенча бигрәк тә ярдар, минең репертуарыма яңа ярдар буенча ярдәм итә. Бергә яшәйбез, балаларны бергә үстерәбез, әмма ләкин без бергә түгелбез. Бик ничек дип әйтим, катлаулыгына уйлар әле бөтерелә. Ләкин мине сорамый мөмкин түгел, халыкта әйтер, нишләп бу сорауны бирмәде. Димәк, ир кеше сәбәп булгач, гаиләдә бер малай, бер кыз теләп алсаң да шулай булмый, шундый матурлык бит инде. Чынлап та матур балаларын контактларда күзәтәм, шундый матурлар. Бу дип әйтергә кирәк, сәнгати күңелләр, җырлап торалар, уйнап торалар. Музыкаль яктан бик булдыклылар. Шуңа күрә кимдер басты марагызга. Марат ялгыз гына булып китеп бармадымы? Менә гаиләне калдырып чыкты, ишектән китте. Әйе. Менә булды бу сорауга артабан җавап көтмим дә һәм бүгенге көндә Марат ул ханым беләнме әллә ялгызбы? Уныһына мин бұл һорауга җавап итеп әйтә алмайм, чөнки ул минең эшемә, минең шәхсән тормышыма кысылмай һәм мин уның шәхсән тормышына кысылмайм. Бик акыллы җавап. Бу вакыт аралыгында мин нәрсә әйтәсем килә? Әйткән сүз бар, без синең белән сөйләшкәндә дә бу турыда аңлаштык. Бер ишекләр ябылмыйча, икенчесе ачылмый диләр. Чөнки син сынап карагансың бит, яңадан берләштереп карарга язмышларны балаларда булгачтан. Һәм инде алдагы тормышта шул ишекләрне япмыйча, кемнедер бүгенге көнне сине янында бармы шундый терәк, ниндидер арка
аркаланып, мин бу кешегә аркаланып торам, бәлки гаилә корып китмәсәк тә, янымда шундый, бәлки гашык булып өлгергәнсең, Мараттан соң син бәлки ниндидер үзенең сөюен тапмады микән, үзенең хисләре бар кешесе бар микән дип сорасалар теге якта. Ни дип әйтәбез Гөлсинә? Юк, бүгенге көндә минең күңелем, йөрәгем буш. Син сәхнәдә матур, тормышта матур, фигураларыңа күз тимәсен, ләкин син җырлап торган күңел мөмкин түгел сиңа күз салмыйча җегетләр. Миңа әйе дип әйтеп торачаклар. Гел катгый рәвештә кире кактыңмы? Сине нәрсәдер тоткарладымы? Булмый бит бөтен кешедән ашар. Бәлки мин бит бүген һезнең өчен генә асылдым. Бага тиклем, бәлки белүселәр дә безнең сәнгать араһында эшләгән кемдәрдер ишетеп белгән булгандарdır безнең Марат менән мөнәсәбәтләрдә. Мин бит моны берһенә дә һөйләмәй, күрһәтмәй, үземнең якындарымдан башка йөренем. Әмма егетләр мине кияүдә дип уйлайлардыр. Шуңа бәлки базмат итмәйләрдер, һагырактыр. Шулай да уларның араһында миңа зур гөлләмәләр бүләк иткән, үзенең мәхәббәтен белдергән араларында әлбиттә егетләр бар, юк түгел. Киләчәктә син язмышыңны бәйләргә бүген инде әзерсеңме? Әгәр дә синең күңелең төшеп, балаларыңны кабул итеп, үзеңне яратып, җырыңа урын биргән кеше булса, ул нинди кеше булырга тиеш Гөлсинә? Ул һәдә әйтмешләй, иң беренче минең балаларымды якын итүе һәм дә мине хөрмәт итүе, мине яратуы бигрәк тә кирәк. Яхшы кеше булу, акыллы булу әлбәттә. Без бит инде хыяллана торган кешеләрбез. Минең бар ул кызыл кагызда язылып куелган нинди уның сифаттары булырга тиеш. Ул кагыз язылып куелып, төплегенә яшерелгән. Унда аның барлык сифаттары язылып куелган. Шундый азрак күренгәлиме шул сифатлар бар кешеләр тирәңдә? Буна бөтәһеләр шул сифаттары сыгып бетмәй шул. Шуңа да менә хәзер нык елмаеп җибәргәч, шундый рәхәт булып китте. Сөйләшү позитив ноталарга күчеп китәр. Бәхет телим мин сиңа киләчәктә, Гөлсинә. Шундый кеше генә очрап, яныңда җаннарыгыз берләшеп китәргә булсын. Алла бирсә киләчәктә үзең теләгән сыйфатлы, яраткан кешең белән пар булып яшәргә булсын. Гөлсинә бүген алып та баручы. Гөлсинә бүген балалар филармониясында матур иттереп балалар белән эшли. Гөлсинә бүген кайда гына җырлый. Тагын ниләр, әйтим, нинди генә чаралар булса да катнашып, бөтен яктан үзеңне иҗат ягыннан гөрләтеп алып барган чакларын гына. Ни өчен Гөлсинәнең һаман исем шәрифләре юк дип әйтсәләр? Бәлки ошо тапшырудан ишетеп калып уйланырдар да. Шулай да өметләнәм, минең иҗадыма яхшы баһа бирерләр дип. Ошога ышанып калам һәм дә өметләнәм. Мин дә ошо титулларга лаекмындыр дип уйлайм. Алла бuyurһа, амин, шулай булсын. Амин. Бүгенге көнне нинди девиз менә әйтеп үтте Гөлсинә, девизлар минем ниндидер аралыкларда алышыналар. Бүген нинди девиз белән яши? Бери от жизни все и не думай о завтрашнем дне. Менә бит якын кешеләр арасыннан дус дигән сүз бар. Син үзеңнең контакт челтәрендә әйткәнсең, дуслар минем күп түгел. Дуслыкка нинди караш Гөлсинәдә? Дусларым күп түгел. Әмма ләкин араларында тугры минең үземнең исемдәге серемде сисеп һала торган дусларым бар, Аллага шөкер. Ләкин шулай да син тапшыруның башында ук әйттең, мин серләремне бик шишеп бармыйм кешеләргә. Бу ышаныч юклыктанмы, еллар буенча килгән тәҗрибәдәнме? Бу менә һез дөрес әйтәһегез, еллар буйлап килгән тәҗрибәннән ул. Чөнки бер вакытта мин буна теге гаилә хәлләре булган вакытта һәм дә сәнгатьтә эшләгән вакытта бер мәл булып алды. Буна һинең арада эшләгән кешеләр арасында уларга ышаныс югала. Шуның ул бит инде өстенә тамсы булып ышаныс, берһенә ышанмайһың, икенчесенә ышанмайһың. Шулай итеп, бер зур күлгә әйләнә һәм ошо күл барлыкка килеп, үз вакытында
юкка сыгуы миңа шул психологка укуга баруым ярдәм итте. Гөлсинә, менә нинди адымга бармас идең? Мәсәлән, әйтерләр, син без бит инде катгый рәвештә әйттек, ни өчен гаилә таркалганны. Синең алда шундый хисләрең яңарып киткән вакытта, шундый кеше пәйда булса, һәм аның гаиләсе бар. Син бар идеңме шундый адымда, үзеңнең язмышыңнан үткән адымда? Көтәргә дә була микән дигән сораулар булса, яки инде катгый рәвештә юк, гаиләле кеше юк. Юк, гаиләле кешегә мин нимә дип әйтәм? Гаиләле кеше менән мин үземдә бу гомерлеккә бәйләү турында сүз бара. Тормышны? Юк. Бу кадгый. Һәм үткәннәрдән менә эшләгән адымыңның кайсы адымыңны эшләмәс идең? Нидер, бәлки ул бу шәхси тормышта гына түгел. Үз вакытында тура үз эшемдә эшләй белергә кирәк, туктай белергә кирәк. Бына шул вакытта, менә 10 ел элек шул эшеңдә үз вакытында туктатып, горур басып, әгәр дә башыңды кыю күтәреп, ошо эшкә нөктә куеп, икенче эшкә күсһәм, миннән дә акыллы кеше булмас иде. Әмма ләкин димәк, изгәләнеп, кабат-кабат теге үзеңә авырлык, теге канаган җирне кабат-кабат канатып, озакка сузып калырга кирәкмәгән була. Юк, кирәкмәгән. Шулай да, бына тормышта бит шулай. Без әгәр дә кыенлыктар аша үтмәенсә, яңа асыштарга килмәйбез. Шунлыктан әйтәһем килә инде, бу минең өчен бик зур дәрес булды, минең тормыш һабактарым булды. Улар бөтәһе лә бер заманга ишү тура килде. Син үзгәрдеңме үткәндәге Гөлсинәдән бүгенгә кадәр? Үзгәрдем. Кайсы сыйфатларың бигрәк синең хәзер үзеңә охшый? Менә тегендә мин шулай идем, әле мин менә хәзер шулай. Бына мин бүгенге көндә әйтәһем килә, мин үземдә бер кайсанда рәнҗетүгә юл куймаячакмын. Чөнки мин бүгенге көндә мин инде яшь кебек булуыма карамастан, миңа 43 яшь. Шулай да миңа электеге яшь бит әле, шундыйрак шулайрак караган кешеләргә һәм бүген әдгенә миңа караштары мин риза түгелмен икән. Шул вакытта мин башымны күтәреп, буларга тура әйтергә хәзер инде мөмкинчелегем бар. Мин син туры сүзлеме? Нык тура хүдлемен. Шуңа да миңа ашы тура хүдлелек миңа камасаулай. Менә бит. Кая бастык килеп, шушы туры сүзлелек аркасында Гөлсинә, син югалтулар күп булдымы? Менә югалтулар мин бөтенләй теге дүйем зур югалтуларны әйтмим, менә авырттыра торган җирләрен үзең. Әгәр мин теге вакытта шулай әйтмәгән булсам, әгәр бу вакытта шуны эшләгән булсам, мин менә бу авырлыклар миңа килмәгән булыр иде. Үзең нәзерәк кенә кисәтәсеңме? Шундый мәлдәр әлбәттә күп булды. Әлегә дә баягы шул психолог вакытына тура килә, әйләнеп кайтабыз да, дәресләр парук алынды. Хәзер инде ул тормаларга басмайбыз. Авыр вакытта ничек кенә кыен булмасын, һәрбер кешенең үзенең ысулы була, методика дибез. Әллә нинди психологларга укысаң да, психологның үзенә дә ярдәм кирәк чагы була. Әлбәттә. Кайда урын табасың үзеңнең җаныңа, йөрәгеңә кыен авыр вакытларында? Үзем менән бикләнергә, миңа кана сауламаһындар, мин үзем менән булырга кирәк. Миңа бына бер көн мөмкинчелек булһа, миннән дә бәхетле кеше юк. Төрле өлкәләрдә сынап карарга теләге бар кебек тоела миңа Гөлсинә үзен. Кайсы өлкәләрдә тагын үзеңне сынап карыйсың килә? Менә ниндидер юллар, бәлки үзеңә берәр әйбер ачума, ничек тә андый хыяллар юкмы? Бына беләһегезме, әлегә дә шул пандемия заманында төрле дигәндән миңа массажистка укырга туры килде. 9 төрле массаж һөнәренә мин өйрәндем. Сертифицированный массажист бүгенге көндә. Бер вакытта массажист булып эшләргә дә туры килде. Салоннарда һәм үзем өйгә йөреп, теге нидә юкма балам да кушетканы тибәйтәбез, шулай итеп кешеләргә барып, шулай да эшләргә туры килде, акса эшләргә. Менә тапшыру ахырына китеп барганы үзеннән үзе сизеп тора, алып баручы буларак та бит Гөлсинә Мөхәммәдиева бездә кунакта. Шуңа күрә Гөлсинә, без башладык, ахырында минем инде матурлык белән, шундый яктылык белән тамамлыйсы килә тапшыруны. Син әзерлектә 25 еллык иҗат гомергә байкау ясарга, бу концерт хакында ниләр әйтербез?
халыкны ничек дип әзерләрбез моңа? Һәм инде сине ничек итеп күрәчәкбез? Анда нинди яңалыкларың булачак? Мин шуңа күрә аерым репертуарларыңа әле тукталып тормадым. Сине белгәннәр беләбез. Синдә халык җырлары да күп. Синдә репертуардан төрле композиторларның җырлары да күп. Хәзер социаль челтәрләрдә дә кирәк кеше кирип тыңлый, барысы да бар. Әмма минем бигрәк тә төп максатым синең күңелне ишетү бу буласы шәхси концертың хакында. Минең иҗат юлыма 25 елда үтеп киткән икән. Ошо арала булган популяр йырдарымды яңартып сәхнәгә сыгарга, кешеләргә тагыла тыңлатып карарга. Шулай ук яңа йырдар иҗат ителде, һәм анда иҗат ителә әзерләнә. Шул вакытта инструменталь ансамбль менән ретро йырдар, халык йырдарын йырларга программага әзерләйбез. Программага әзерлек бара, һәм бүгенге көндә яңа җырлар да туплана, һәм элекке еллардан булган халык таныган җырлар да булачактыр дип ышандырасы килә. Кайсы вакытта була икән дип сорасалар безнең тамашачылар бу концертны? 11 апрель Өфе калаһында бүгенге көндә Өфе балалар филармонияһы дип атала, проспекта Октябрь урамы, 30-нче ханлы йорт. Һәм дә 9 апрель көндә Алла бuyurһа мин үземнең якташларым менән Раевка касабаһында очрашасакмын, һәм уларны 9 апрель көндә үземнең концертыма көтеп калам. Шундай матур тапшыру, матур сөйләшү булды. Балаларның киләчәгендә син кемнедер сәнгать юлында күрәсеңме, улың, кызыңны? Кадамда күрәм, әлбиттә. Сөнки ул бүгенге көндә музыкаль мәктәптә укый, фортепианода өйрәнә, 1 ел скрипкаларда өйрәнде, йырлай, бейей. Әмма улым бүгенге көндә гитарага кызыксынуы бар, әмма ләкин ул сәнгать юлынан бара торган кеше түгелдер дип күрәбез, чөнки ул бигрәк тә машиналар менән, ул история менән, ул хандар менән кызыксына, ул икенче төрле кеше. Бuna әминәбез инде сәнгать юлынан Алла бuyurһа барыр дип ышанабыз. Нинди генә юлда һайлауларына карамастан каршы килмәячәкбез. Тик үзебезнең мөмкин булганса ярдәм итеп, уларның асышына һәр вакытта ярдәм итеп торасак. Кайда гына кирип синең хакта укысаң да белешмәләрдә язалар, бик тәмле пешерә Гөлсинә дип. Элекке еллардан синең туган йортта да бик тәмле итеп ризыклар әзерләгән, апайларың да бит инде бик матур итеп тәмле итеп пешергәннәр икәннәре дә бәян ителә. Нинди яраткан ризыгы үзенең беләсе килә бит әле Гөлсинәнең. Яратып пешергәне дә, яратып ашаганы да дисәләр. Мин һәрбер ризыкка ризамын. Мин бит инде теге алымсыз. Авылдан шул вакытта теге әсәйһез үскән вакытта артык теге шаштырып үстергән бала түгелмен. Шунлыктан бүгенгелеккә өстәлдә нинди ризык бар, шуга ризамын. Шулай да үзем яратып пешергән тукмас ашын һәм дә бүгенге көнгә тиклем карабыйдай буткан яратам. Шундый елмайып торган ягымлы чагыңда миңа карап торганда, нур бөркеп торганда гына тапшырган нокта кую вакыты җитте дияргә кала. Бик матур сөйләшү булды, аралашу булды Гөлсинә. Алда киләчәктә мин сиңа бөтен максатларыңа, ниятләреңә ирешүне теләп каламын. Нинди теләктә каласың тамашачыларга? Иң зур ниятең нинди, бәлки әйтерсең, һәм 25 ел иҗат гомереңдә бергә булган халыкка да бәлки әйтер сүзләрең, бәлки кемнәргә дә рәхмәтләр әйтеп калдырасыларың бардыр. Мин тамашачыларыма бик тә рәхмәтлемен. Тагыла әйтәһем килә, мин якташларыма бик рәхмәтлемен. Чөнки Әлшәй районы ул күп талантларга ия район. Унда инде композиторлар, йырчылар сыккан, шагыйрьләр сыккан район. Мин үземнең якташларыма зур рәхмәтлемен. Уның итәкчеләренә бүгенге көндә рәхмәтлемен. Үземнең тугандарыма зур рәхмәтлемен, чөнки нинди генә хәл булуга карамастан, улар һәр вакытта минең эргәмдә ярдәм итеп торалар, мине теге төпсек дип карайлар, барыһыла. Барлык тугандарыма рәхмәт. Тамашачыларыма инде зур рәхмәтләремне әйтәһем килә, минең йырдарымда күңелегезгә якын итеп кабул иткәнегез өчен, минең моңымды яратканыгыз өчен зур рәхмәт. Һәм радио, телевидение, социаль селтәрләр аша минең иҗадыма баһа бирүегез өчен зур рәхмәт.
янып торган күңел балкып торсын, сәнгатьтә дә, тормышта да. Сөйләшкән теге капкаларга кайтыйк әле сине ахырда. Ябыйк бүген без тапшыру ярдәмендә бу якта булган капканы һәм ачык яктылыкка, кояшка табан синең күңел йөрәк капкасын. Капкалардан ачылып китеп булган дарьяларга тиң хисле йөрәгең урын тапсын биек, уңышлы якларда һәм олы зур күздә, аңда барып җитмәслек ераклыкта яшәгән бәхетләргә дә. Шундый теләкләрдә калам. Һәм сезгә дә бу сүзләрем тәңгәл генә булыр. Әйтәсе килә, күзгә күз карашып тапшыруларын, чираттагыларын, узганнарын да YouTube каналында Зифа Нагаеваның шәхси битендә кирип әлдән-әле карый аласыз. Гөлсинәне тапшыруга әзерләп сөйләшкән вакытларда да яртылаш ташмаган булганмын. Бүген аңа рәхмәтле буласым килә. Бик бай күңелле Гөлсинә икән һәм бәхетнең бик күп төшенчәсен аңлаган күңел. Шуңа да җырлы күңел. Баксаң, хөрмәтле тамашачылар, бәхет өчен күп тә кирәкми икән бит. Ләкин ниндидер аралыкта тәҗрибә туплый, борчыла, авырттыра йөрәкне. Үтә калган, артта калган гомер кирәк икән шул. Әйдәгез, барчабызда ачык капкаларга карап, кояшка үрләтик күз нурларыбызны, бәхетле булырга тырышыйк. Алдагы күрешүләргә кадәр. Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Апшерон». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.